Исәнмесез, сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын карыйсыз. Сезнең белән мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Бүгенге тапшыуда татар телендәге иң озын һәм иң кыска сүзләр белән танышырбыз. Телебезнең үткәне һәм бүгенгесе турында сөйләшербез. Татар теле иң бай һәм иң борынгы төрки телләрнең берсе. Берләшкән Милләтләр оешмасының карары нигезендә җир шарындагы 6500 телнең 14-е халыкара тел дип игълан ителгән. Бу телләр арасында татар теле дә бар. Татарча белгән кеше 30лап телдә сөйләшүчеләр белән иркен аралаша ала. Төзелеше буенча татар теле агглютинатив телләргә керә. Агглютинатив телләрдә үзгәрми торган тамырга билгеле бер тәртиптә кушымчалар ялгана. Кушымчаларның һәрберсе бер генә грамматик мәгънә белдерә. Мәсәлән, кеше, человек. Кушымчалар ялгап, кешеләребезне дигән сүз хасыл итә алабыз. Ягъни наших людей. Кызык, татар телендә иң озын сүз нинди икән? Интернет киңлекләрендә менә нинди мәгълүматкә тап булдык. Канәгатьләндерелмәгәнлегегездән. Ввиду того, что вы не были удовлетворены. Сүз 31 хәрефтән тора. Һәм әлеге сүзне миңа калса тизәйткеч урынына да кулланырга була торгандыр. Татар телендә иң кыска сүз ю, ягъни рус теленә тәрҗемә итсәк, мой. Рус телендәге иң озын сүзне сез экранда күрәсез. Ул химик матдәне аңлата. Сүз 55 хәрефтән тора. Әлеге сүзне күпме генә укырга тырышсам да, ни кызганыч, бу эштә уңышка ирешә алмадым. Бәлки, сез булдыра алырсыз. Игътибарыгызга тагын бер кызыклы мәгълүмат. Дөньядагы иң озын сүз 189819 хәрефтән тора. Бирдә әлбәттә сез сүзнең башын гына күрәсез. Билгеле сәбәпләр аркасында бүген без аны эфирда яңгыратмаячакбыз. Әлеге сүзне уку өчен безгә 4 сәгатькә якын вакыт кирәк булыр иде. Татар халкы рус халкы белән бик күптәннән иҗтимагый, сәяси, икътисади, мәдәни, сәүдә һәм көнкүреш бәйләнешләрендә торган. Бу бәйләнешләр татар һәм рус телләренә дә кагылган. Рус дәүләтендә татар теле башка төрки халыклар белән бәйләнештә арадашчы булып торган. Казан ханлыгы чорында сату-алу белән шөгыльләнүче рус сәүдәгәрләре өчен сүзлекләр төзелгән. Бу сүзлекләргә иң кирәкле сүзләр кертелгән, аларга аңлатма бирелгән. Казан ханлыгы рус дәүләтенә кушылганнан соң ике тел арасында мөнәсәбәтләр тагын да киңәя. Руслар арасында татар теле белән кызыксыну арта. 17-18 гасырларда дәүләт-ара мөнәсәбәтләрдә дә татар теле кулланыла. Рус дәүләте мәнфәгатьләрен яклау өчен татарча белә торган түрәләр, хәрби кадрлар әзерләү кирәк була. Шул сәбәпле җирле телләрне өйрәнә торган мәктәпләр ачыла. 1730 елның ахырында тарихчы, галим, дәүләт эшлеклесе Василий Татищев русларга татар һәм калмык телләрен укыту өчен махсус мәктәп ача. Ул сүзлекләр төзү эшендә оештыра. Бу елларда беренче үз өйрәткечләр дә барлыкка килә. Беренче басма дәреслекне 1778 елда Сәгыйть Хәлфин төзи. 1733 елда Россия Фәннәр академиясе җирле халыкларның телләрен өйрәнү өчен махсус экспедициялар оештыра. Телчеләр телләрнең чагыштырмалы сүзлекләрен төзү белән кызыксыналар. Бүгенге көндә татар теле зур үсеш алган телләрнең берсе. Галимнәр әйтүенчә, татар телендә ярты миллионлап сүз бар. Халыкның иң зур байлыгы, иң кадерле рухи хәзинәсе һичшиксез аның теле. Халык үзенең телен оста бакчачы кебек яман җилләрдән, рәхимсез салкыннар куурудан саклап, 1000 еллар буена үстереп килгән. Излексез байтып, матурлап, иң тирән фикерләрен, иң нечкә хисләрен дә аңлатып бирер дәрәҗәгә китергән, дип яза Гомәр Бәширов. Әлеге байлыгыбызны саклыйк, яклыйк. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен кызыклы һәм файдалы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сынгатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.